Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай хәбәрдәре. Студияла Айнур Рәхмәтов. Бүгенге сыгарылыш тураһында кыскасы. Калабыздың 16-нчы мәктәбендә заманса җиһазландырылган теш кабинеты асылды. Коронавируска әзербезме? Ишембайлар медицина битлектәре азык-түлек өчен борсымага ла була. Калала бөек еңгүзнең 75 еллыгына арналган ветерандар пленумы узды. Арттан ныклы тыл булмаһа, еңгү фронты юк. Исәкәй, Ибрай авылдарында яшәгән тыл ветерандары үз хатирәләре менән уртаклаша. Ишембай мәчетенең яңа һулыш кисерә. Каланың төп мәчетендә халык ярдәме менән ремонт эшләре әүдем бара. Ошо көндәрдә калабызның 16-нчы мәктәбендә заманса җиһазландырылган теш кабинеты асылды. Был Башкортстан башлыгы Рәди Хабиров тәкъдим иткән Үргә ОС Республика мәгариф проекты сектәрендә тормышка ашырылды. Уга ярашлы 800-дән ашу бала белем алган мәктәпләрдә стоматология кабинетлары асу күз уңында тотыла. Район хакимият башлыгы Азамат Абдрахманов укучыларны һәм аллардың ата-әсәләрен шатлыклы вакыйга менән тәбрикләне. Поверьте, это очень важно, составляющая нашего с вами здоровья. Поэтому уделяется такое огромное внимание здоровью подрастающего поколения. Мы стараемся для вас уже на своем уровне реализовать, чтобы вы были красивыми, здоровыми и в дальнейшем служили также интересам нашего родного города Ишембайского района. Коронавируска Ишембайдар әзерме? Кала магазиндарында, базарда азык-түлек етерлек кимәлдәме? Безнең иҗади төркем базарга сыгып күзәтү үткәрде. Бәхеткә калабызда бындай ыгы-зыгы күзәтелмәй. Супермаркетларда ла барлык азык-түлек етерлек кимәлдә. Кала базарында үткән атнала халык айырылса он, шәкәр, төрле ярмаларды күпләп һатып алһа, был атнала базар гадәти тормыш менән кайнай. Шуңа карамастан куркырга кирәкми. Бүгенге көндә безнең хәл весь под контролем, бөтен нәмә үз урынында. Товар етә, коронавирустан куркырга кирәкми. Эшкуарларның запаслары етерлек бүгенге көндә. Эшкуарлар китереп тора, хакларның артуы күзәтелмәй, хаклар шул генчә торып калды. Хатусылар әйтүенсә, был ризыктардан тыш картофка, хуганга һәм көнбагыш маена ла ихтыяж туган. Кеше күпләп бәрәнгә ала башланы. Хуган, кишер, основной май, шундай әйберләр алалар. Бөтен әйбер бар безнең етә, без хакты күтәрмәйбез әле. Бәрәнгә ала башланар 1-2 азна элек, әйбәт, моңарсы бәрәнгә үтмәйне. Аунга килгәндә эшкуарлар келәттәрдә уның етерлек булуын, кәрәгенсә килтереп торуларын белдерде. Я не сказал бы такой большой ажиотаж, но все равно муки всегда хватило в России будет. Запасы есть, будем тянуть, но потихоньку вот где заканчивается, заказываем возить. Так что перебои муки не будет. И продуктов питания, вот которым мы торгуем, я уверенно могу сказать, что никогда дефицита не будет. Әмма төрле имеш-мимештәргә өлкән яшьтәге пенсионердар тиз ышанусан. Әзме күпме йыйган аксаһын сарыф итеп, акса түгүләре күңелһеҙ күренеш. Әле улылар базарга сираттагы пенсия аксаһын алгас азык-түлек алырга килгән. Я пришла, как обычно, взять на месяц 5 килограмм муки. Больше я запас не собираюсь брать. Случайно зашел, думал, наверное, все равно ничего нету. Думаю, пенсию, да, вот покупаете? Да, пенсию получил, а до этого без пенсии жена говорит, иди, говорит, голод наступит сейчас, говорит. Әлбиттә, алдан хәстәрлек күрү яхшы эш, әмма ләкин паникага бирелмәй, иң башта һаулыгыбызды кайгыртһак ине. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрдәре. Пандемия сәбәпле бөтә Рәсәйдә медицина битлектәре етешмә күзәтелә. Ишембайдар был хәлдән сыгу юлдарын нисек тапкан? Хәбәрсебез Милә Мәзитова киләһе сюжетта ошо һорауга җавап бирер. Добрый день. У вас наличие маски есть? К сожалению, пока что на данный момент они отсутствуют у нас. А когда привезут? Сами ждем, пока что их на данный момент на складе нет. Спасибо большое. Пожалуйста. Бөтә илдә пандемияның кискен торышы аркаһында Ишембайдар да был проблема менән күҙмә-күҙ осрашты. Куанысҡа күрә, Ишембай трикотажы яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте битлектәр етештереү өсөн үҙ өҫтөнә алды. Фабрикала төп продукцияны етештереүгә зыян килмәһен өсөн тәүлегенә 7000 битлек тегелә бында. Бының өсөн 50 тегенсе бүленгән. Аҡ һәм ҡара төҫтәге трикотаж туҡыманан тегелгән битлектәр стандартҡа ярашлы етештерелә. Материал плотный, двухслойный, хороший, то есть в отличие от марли его можно кипятить много раз длительно.
проглаживать. Нету резинок специально, чтобы не было накопления инфекций. То есть это полностью трикотаж, полностью пропаривается, проглаживается многоразовый. Бүгін заводта битлектер заказдар бойынса тегелә. Уны күпселек эшчеләре өсөн заводтар, укытучылар өсөн мәгариф бүлеге күмәртәләп һатып алган. Вакытында өлгөртер өсөн хатта заводта эш вакыты ла үзгәртелгән. Теләгәндәр эштән һуң тагы ла сәгать ярымга калып эшләй. Ял көндәрендә лә иртәнге сәгать 9-дан төшке 2-гә тиклем битлектер итештерелә. Ватандашларының һаулыгына хәвеф янагында үзләренең иңдәрендә зур яуаплылык торганын яхшы аңлый хезмәткәрләр. Эшләр турында уйлайбыз инде, алып китмәһеннәр ки, монда килмәһен вирус. Аллаһ сакланды. Андый менән Үзегез кулланаһыгызмы? Хәзер бөтен ергә карантиннар ителде, маскалар, аптекаларда маскалар сатылмай. Шулай итеп, бирергә туры килә инде. Заказлар бик күп. Шулай итеп, тегәбез инде. Ишембай трикотажы етештергән битлектердің берәүһе 30 һум тора. Уны көн күрештә бернисә тапкыр кулланырга була. Мила Мәзитова, Артем Наговицын, Ишембай яңлыктары. Ултырышта үткән 5 еллыкка йомгак яһалды. Киләсәккә яңа бурыстар билдәләнде, максаттар куелды. Шулай ук Бөек Еңгөҙҙөң 75 йыллығына карата үткәреләсәк саралар планлаштырылды. Бүген конференцияла инде без алдағы бурыстарды билдәләп, без бит инде Россия президентының грантын да алдык быел 300 меңгә. Безнең гранттың исеме әйтелгәндә буындар бәйләнешне булдыру. Менә ошо сарала катнашып, ошо буындар белән бигрәк тә һугыш ветерандары, тыл хезмәткәрләре белән балаларга батырлык дәресләре үткәреп, шулар белән матур итеп әңгәмә алып барасаклар инде. Әлеге көндә Ишембай районы һәм калаһында 19 һугыш ветераны, 460-тан ашыл тыл ветераны яшәй. Быел уларның бөтәһенә лә истәлекле датага арнап медаль биреләсәк. Бөек Еңгөҙҙөң 75 йыллыгы алдынан безнең ижади төркем тыл ветерандары менән осрашып, уларның хәлдәрен белеп, һугыш вакытындагы хатирәләре менән ортаклашып кайтты. Артабан хәбәрсебез Хәнә Максютова сюжетында. Кеше ғүмере бына ошо аккан һыу кеүек үтәлә китә. Ә уны нисек үткәрәү һәрберебеҙҙең үҙенән тора. Минең геройҙарымдың да яҙмышы бер төрлөрәк. Сөнки улар һугыш заманы балалары. Улар үҙ иңенән аслыҡ, яланғаслыҡты, һугыштың бар ауырлыҡтарын күтәргән кешеләр. Бөгөнгө һүҙем улар хаҡында. Иҫәкәй ауылында бер генә һугыш ветераны ла иҫән ҡалмаған. Тыл ветерандары ла бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Әллә ҡайҙан үҙенә тартып торған ыҡсым ғына ауыл өйөнә керәбеҙ. Ғәҙелә Минова Басир ҡыҙы тәүге геройыбыҙ. Дегенәк маҙар ҡаҙып, атҡа шата торғайныҡ һуғышҡа китә торған атларға. Анан һуң үҙебеҙ бесән сабыуға йөрөнөп, бесән сабырға йөрөнөк, иген ташырға йөрөнөк, әсәйләр ура урды. Эргәлә генә ырҙым булды, анта һаугысы белә иген һуға инек. Һуғыш ваҡытында сынығып алған Ғәҙелә инәй бәхетле ғүмер кисерә. 90 йәшлек юбилейын ҡаршыларға әҙерләнгән ветеран төпсөк улы менән йәшәп ята. Донъя мәшәҡәттәре лә уның өҫтөндә. Йүгереп йөрөп, өйөн дә йыштыра, күҙлекһеҙ ҡул машинаһында, кәрәк нәмәһендә тиҙ генә тегеп ала. Район донъя яңылыҡтары менән дә танышып тора, гәзиттәр уҡый. Ветерандың бер генә теләге — балалар асыҡмаһын, донъялар тыныс, имен булһын. Беҙҙең ижади төркөм Иҫәкәй ауылына яҡын ғына урынлашҡан күрше Ибрай ауылына юл тотто. Тыл ветерандары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. 4 балаһы булды бит әсәйемдең, 4 асҡа. Береһе 6 йәшлек булды микән, ул Әтрәм 5 йәшлек, Әттәрхай 2 йәшлек, 4 йәшлеге. Ялантан көтөүҙән ҡайтып, айығып шәһәүшәп, анаһы үлеп ятты. 4 булды бит, матур-матур малайлары әсәйемдең. 2 ҡыҙыҡай, 2 малай. Ağzım, burada gidiyor koy, degenek taşanık, hayırçılık taşanın, burada gidiyor kurzuk. Kap huktuk fırmıltığa, kap tıkkımak edip, şundan, ana, tegehen, ne, tutqa kaldırıp maturlap, alamak bile sipte huktuk, biraz vurduk. Şuna direyler,
Мына хайда тун кәбифтә шакылтап торган. Тун буклы карын бирәләр, исәк-мисәк хөкүмәт инде. Мына шулай итеп үлән белән балтырган, шуна балтырганга әйләнеп киттек. Ашамаган нәмә калмады тагым. Өс герой, өс ятмыш. Хугыш тарафынан урланган баласак, түгелгән әсе күз яшьтәре. Балалар иңдәренә төшкән авыр кайгылар. Ошы өс инегелә мин көсле рухлы, авыр кайгылар алдында бөгелеп төшмәй, балалар үстереп, уларның һәр береһен кеше итеп, бына тигән матур дөнья көтеп яткандары өчен һәр береһенә һәйкәл куер инем. Тереләргә лә һәйкәл кәрәк. Ул һәйкәл безнең игътибар, хөрмәт. Шуны онытмаһак ине. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Ишембай мәсете яңы һулыш кисерә. Қаланың төп мәсетендә халык ярдәме менән ремонт эшләре әүдем бара. Бүгенге көндә уның беренче катында эшләр тамамлану өстендә. Артабан киләһе сюжетта. Мәсеткә килеп инеү менән уның яңы һулыш алганы ишек төбенән үк күрергә була. Бүгенге көндә бинаның беренче этажында электр сымдары алыштырылган, яңы яктырту системаһы куелган, балалар өчен класс булдырылган, дежур имам өчен бүлмә куелган, аш-һу бүлмәһе лә төзекләндерелгән. Артабан ремонт эшләре тулыһынча икенче этажда башкару, фойены яңырту, мәсет территориясендә тәһарәтхана төзү, балалар өчен уен мәйданчыгы эшләп кую да күзаллана. Ремонт эшләренә финанс җәһәттән Ишембай халкы зур ярдәм күрһәткән. Мәсет янланып, халыктың зур теләк менән йөрүе күзәтелә. Күмәк итеп йөрибез, әллә ничә группа йөри. Менә без понедельник укырга киләбез. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Менә киләчәктә дә шулай мәчеттә эшләр әйбәт итеп барсын, әлхәмдүлилләһ шөкер. Күбрәк йөрүсеннәр. Менә хәзер балалар да киләләр, балалар да уйныйлар, рәхәттән укырга өйрәнәләр, күрәләр, тәртипкә өйрәнәләр. Менә бу безнең Ишембай шәһәребез, калабыз өчен бик куанычлы. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Киләчәктә дә шулай булсын. Мәсеттең имам хатибы Радик Миратов якташларының күпләп дингә килүенә һөйенеп бетә алмай. Бигрәк тә йома намазына халык 200ләп йыелып китә ди ул. Һуңгы елларда барлыкка килгән диндең төрле юнәлешләрендә адашып, хата яһамас өчен мәсеттәге рәсми дәресләргә йөрергә кәңәш итә. Әлеге вакытта Ишембай җәмгыять мәсҗидендә араб теле, Коръән һәм хадис дәресләре узгарыла. Балалар өчен якшәмбе мәктәбе оештырылып килә. Унда мусульман балаларына дин нигезе һәм ислам этика буенча дәресләр биреләчәк. Әйткәндә, катмарлы гаилә проблемаларын, мирас бүлешү низагтарын һәм шундай сетерекле мәсьәләләрне судһыз ниһәт хәл итү өчен мәсеттә ярашу бүлмәһе лә эшләй башлаячак. Ярашу бүлмәһе ул яңа безнең проект. Чөнки шундай закон чыкты. Закон о медиации, примирительной технологии, чөнки то есть ир хатын белән бәхәсләшәләр, бит аларды татау нисек? Дуслаштырабыз, чөнки кешеләр шунда ярдәм итә бит инде. Был проект кала һәм районда гаиләләрне һаклап калу өчен, аерылышу ханын кәметү өчен бик уңайлы. Иман тәртип булганда, һау-сәламәт гаиләләр, бәхетле балалар күбрәк булыр. Милә Мәзитова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Ошның менән бүгенге сыгарлыш тамам. Киләһе осрашканга тиклем һау-сәламәт булыгыз. Утерян паспорт на имя Азизбека Амрулаевича Гайбуллаева. Нашедших просьба обратиться по телефону 8 916 108 01 22 или принести по адресу город Ишембай, улица Геологическая, 81.